Хәерле көннәр! Исәнмесез, Зиннур абый! Исәнмесез! Хәерле көннәр, кадерле укучыларыбыз! Хәерле кичләр дисәк дә була, чөнки гадәттә әдәби әсәрләрне халык укучы кичләрендә укый торган була, шуңа күрә хәерле кичләр дим. Зиннур абый Хөсниярның Казан утларының 9 сентябрь санында быел бер юлы өч хикәясе дөнья күрәчәк. Алар өч хикәя дип әйтүем, өч новелла. Рәхәт дип атала беренчесе, икенчесе Парлы бию, өченчесе Таҗлы мәхәббәт. Зиннур абый, әйтегез әле, ничек яздыгыз сез менә шушы өч новелланы? Чөнки новелла язу җиңел түгел. Ул гади хикәядән аермалы буларак, аның ул көтелмәгән. Менә бер-бер артлы өч көтелмәгән хәл ничек барлыкка килде сезнең тормышыгызда? Бик кызыклы бер караганда, бик гади дә, шактый катлаулы да кебек. Бер шулай акыш көндә сөйләшеп утырганда Равил Фәйзуллин белән мин шагыйрьгә тик томалдан сорау бирдем. Тик томалдан. Равил абый, әйтәм, әйт әле. Шигырь менә ничек килә ул сиңа? Ничек, ничек туа ул? Уйланып утырды Равил Фәйзуллин бит инде безнең күренекле шагыйребез. Ул ди моң булып килә башта ди. Менә моң булып агыла башлый ди. Һәм шуннан соң мин аны ди, шул моңны кәгазьгә төшерәм ди. Һәм бер аның җавабы мине бик канәгатьләндерде. Чыннан да шигырьнең, җырның моң булып килүе бер дә гаҗәп түгел. Кызык, ләкин гаҗәп түгел. Һәм шуннан соң уйлана башладым. Бөтен барлык әдәби әсәрләрдә язучыга моң булып килә. Хикәядә, новеллада, повестьта, хәтта романда, әлбәттә, моң булып туа. Әгәр дә әсәреңнең нинди әсәр булуга карамастан, проза әсәреме, моңы юк икән, син аның иң башта ук моңын тотып ала алмыйсың икән, ул моң сиңа килмәгән икән, аны язып булмый. Бу минем фикерем. Һәм мин шулай эшлим дә. Һәм тагын бер Үзем дә мин аңа менә уйлап куйдым әле соңгы көннәрдә нишләп алай соң бер дә уйлаган юк иде, ләкин күптән шулай эшлим. Мин ниндер хәтта роман язар алдыннан да, новелла язар алдыннан да күрәсең әүвәл шул моң килә. Мин шигырь язам. Шул темага шигырь язам. Я ул бер куплетлы була, я ул берничә куплетлы була, ул башта шигырь булып туа. Менә сез әйткәнчә, Казан утларында өч новелла, Рәхәт дип атала берсе име, Парлы бию һәм Таҗлы мәхәббәт. Менә Таҗлы мәхәббәт. Таҗлы таж дигән сүзне инде аңлыйбыз. Бу хәзер бит инде карантин, таҗлы коронавирус име, коронавирусны татарчага тәрҗемә итсәң, таҗлы вирус була. Башта ул минем менә шушы карантин вакытында шигырь булып туды. Һәм менә мин аның шигырен хәзер укып китмәкче дә булам. Кәгазьдән укыйм, чөнки минем хәтер шундый, миндә яшьтән математик хәтер юк. Миндә ниндидер әдәби образлар, мин китап укыгач та аның авторын хәтерләмәскә мөмкин. Чит автор булса, тышлыгын хәтерлим. Һәм кайсы биттә, ничәнче биттә нинди вакыйга барганын әйтеп бирергә мөмкин. Шуңа күрә үзем язган шигырьләрне мин яттан сөйли белмим. Сөйли алмыйм. Хәтта менә 60 яшькә 6 роман яздым. Мин бик озак уйланганнан соң гына ул романнарның исенә төшерергә мөмкин. Менә шундый ни, баш шулай яратылган инде, күрәсең. Менә бу таҗлы мәхәббәт. Анда бит сүз шактый яшәгәч, ир белән хатынның аерылышулары турында сүз бара. Ир яшьлектә сөйгән мәхәббәтен искә төшерә, гел шуңа омтылып яши, гел шуны сагынып яши. Һәм болар бик әйбәт тормышлы олигарх дип әйтсәң дә була инде, байларны хәзер шулай дип әйтәбез, димме? Кешеләр менә бер заман аерылырга дигән карарга килә. Бу хатыны белән әйбәт кенә яшәгән җиреннән ул минем башта шигырь булып туды. Берничә, ике шигырь хәтта. Яратасыңмы дип тинтерәтмә, Хода. Син хатын бит ласа, акча гына сора. Күрмисең мәллә соң, минем мут күзләрдән яшь бер кызның сурәте карап тора. Монысы бер. Ә шуннан шушы еллар туды. Уйланып, махсус уйланып йөрмим беркайчан да, үзе килә ул. Менә Таҗлы мәхәббәт новелласына язып куйганмын. Икенче шуның дәвамы. Күзләр нигә якты? Чөнки сине күрдем. Карашымның нуры белән чәчең үрдең. Хисләремнән сүзләр белән шигырь ясап, күңел түренә сурәтеңне элдем. Һәр минутта сине уйлыйм, хыялымда янам мин. Беренче гыйшык уты, бу беренче мәхәббәт турында сүз бара авторның, геройның. Я Хода, ни хәл итим? Йолдызларга очып була, айны да кочып була. Сөйгәнеңне бер югалтсаң, хай соң була, соң була. Яшь чагында матур кызга яратам дию кирәк. Яратуны кире каккан кыз бала була сирәк. Үкенә дип уйлама син, үкенүдән ни файда? Очкынланып яна һаман сөю уты бу җанда. Үкенепләр ни мәгънә, йөрәк мае сызыла. Бик рәхмәтле гомергә мин язмышның бу кызына. Менә герой яшь вакытта аның беренче гыйшкы булган, алар күрешә алмаганнар. Һәм гомер буе шуның белән яши ул. Менә новелланы укыган кеше үзе шуны аңлап бетерер. Менә минем, бәлки сәердер, бәлки бу гаҗәбрәктер, әдәби әсәрләр, хәтта әйттем, кабатланам, роман да менә шундый шигырь аша, моң аша туа. Әйе, Зиннур абый, менә сезнең э, узган ел Казан утларында чыккан канатсыз фәрештәләрдәге Бетховен Бәхтияр дә бит. Э, мондагы Гаять, шулай ук Таҗлы мәхәббәттәге шушы олигарх та, алар чыннан да алар барысы да ниндидер моңлы җаннар. Гомумән, сезнең әсәрләрдә ул моң болай да саркып тора. Ә аларны безнең заман геройлары дип әйтеп буламы? Алар нәкъ безнең заман геройлары. Мин бер э, мин бүгенге турында язам. Хәтта мине тәнкыйтьчеләр әйтәләр дә, Зиннур Хөснияров ул киләчәк язучысы дип. Аның әсәрләрен киләчәк укучылар э, тагын да активрак укыячак дип. Аңлабрак. Мин бүгенге турында язам. Әйе. Менә бер җыелышта тәнкыйтьчеләр сигезенчесендә шулай булды. Язучылар союзында мине киләчәк язучысы диделәр. Мин аптырап калдым бераз. Ләкин мин үземне исәплим бүгенге заман язучысы дип. Бер тарихи роман яза башлаган идем, тукталып торам. Ул үз гомеремдә шул бердән-бер тарихи роман булыр инде, әйме? Э, әйткәнемчә, мин менә бүгенге турында, бүген э, яшәгән тормыш турында, бүгенге кешеләр турында. Язучы бит ул мәкалә язмый, әдәби очерк язмый. Ул әсәр яза. Ул әсәр симфония, менә әйттем мин ничек туган, ул симфония кебек туа. Ул көй кебек туа, дип әйтсәк тә була инде. Ә менә сезнең геройлар, алар сез үзегез шулай дип уйлыйсызмы, ничек туганда үз урыннарын тапкан геройлармы, әллә эзләүчеләрме? Үз урыннарын тапкан геройлар турында язарга яратмыйм мин. Алар эзлиләр. Һәм тормышта адәм баласы ул ничә яшьтә булса да, мин үз бәхетемне таптым, мин үз үземнең тормышымны таптым, русча әйтмешли, у меня кругом 16 дип әйтә алам икән. Чөнки ул адәм баласы бит. Э, ул һәрвакыт үзгәреп тора, һәрвакыт яңалык кирәк. Э, шуңа күрә Алар әнә шушы әдәби әсәрләрдә, бер-берсе белән мөнәсәбәтләрдә, вакыйгаларда, конфликтларда, э, шул кичерешләрендә һаман үзләрен үзләре эзлиләр. Менә мин һәрвакыт берәр нәрсә яңалык ачсам, Ходаем, нишләп мин моны 10 ел элек белмәгәнмен? дип, имә, мин көн саен үземә ниндидер яңалык ачам. Ну, көн саен булмаса, атна саен, атнага берничә мәртәбә яңалык ачам. Тормышта, кешеләрдә, хәтта мәхәббәттә һәм башка нидә яңалык ачып йөрим үземә, шаккатып. Шаккатып яшисез, таң калып яшисез. Әйе, таң калып йөрим. Мин аннан соң бик еш гашыйк була торган кеше. Э, мине кыяфәткә караганда... Бу сезгә комачауламыймы? Эшләргә, әллә киресенчә илһам бирәме ул сезгә гел? Илһам бирә. Илһам бирә. Менә э, минем герой э, шушы таҗлы мәхәббәттә Әллә ничә катлы коттеджы бар. Әйе. Үзенең бизнесы бар дип әйтик, ниме? Малае бар үсеп җиткән, әйме? Хатын да әйбәт пешерә, җыя, җыештыра, ирен ярата дип әйтим, инде бергә яшиләр, бернинди тавыш юк. Моның бернинди проблемасы юк тормышның. Әйе. Ә, Тәме юк. Карап торсаң, Ә тормышының тәме юк. Әйе. Тормышның кызыгы юк. Менә аның хәтта чит илләргә, чит ил банкларына акчасын акчасын салган була, әйме? Миңа нәрсәгә бу? Нишлим мин болар белән ди? Мин кемдән эшлим ди? Бизнес борчыла тегене, болай итә, теге әйтә. Нәрсә өчен яшим мин бу ди? Әйме? Малайны аякка бастырдым ди. Малай әйбәт, тәрбияле, әйме? Менә ул әсәр ахырында сөйгән кызын да таба, әйме? Тагын нәрсә бар? Максат. Ирешелгән бит максатка. Әле ул яшь кеше, 50 яшьләрме аңа, 40-мы, 30, 35 меме, аны мин төгәл әйтмим әсәрдә. Һәм моның өчен яшәүнең кызыгы бетә. Шул вакытта ул исенә килә, моның күңеленә килә. Исенә төшерми, күңеленә килә яшь вакытта беренче мәхәббәте. Бу беренче мәхәббәт вакытындагы хисне сагына. Әйе. Шушы халәтен сагына үзенең. Шул халәтен сагына, шуны яшьлеген сагына башлый һәм моның тагын кәефләре күтәрелеп, пессимизм бетә, оптимистка әйләнә һәм моның бик тә шул мәхәббәте белән күрешәсе килә башлый. Күрешәсе килә башлый. Ә таҗлы мәхәббәт бирми. Әйе. Таҗлы вирус бирми. Ләкин әле хатын да бар бит гомер иткән, малай үстергән. Хатынга ничек әйтәсе, әйдә аерылышабыз дип. Хатынга ничек әйтәсе? Бу да проблема, ул тәрбияле кеше, но авыл кешесе, авыл кешеләренең аларның һәммәсе тәрбияле. Әйме, авыл тәрбияче ул үзе. Менә шундый ситуациядә кала герой. Һәм мондый хәлдә калган безнең геройлар, ир-атлар, татарда булсынмы, бүтән милләттәме, алар бик күп. Менә әйбәт тормышлы, бай тормышлы. Әйе, менә Зиннур абый нәкъ шул сорауны бирергә әзер булып тора дөрим. Андый бай тормышлы, менә бүгенге көннең уңышлы кеше дигән атрибутларының бөтен бөтен атрибуты да үзендә булган кешеләр байтак безнең татарлар арасында да, башка халык арасында да, әйе бит? Шул ук вакытта алар менә шушы әсәрдәгечә уйлыйлармы, минем тормышның мәгънәсе шушымы соң, әллә тагын нәрсәдер кирәк миңа дигән? Әсәрдә уйлыйлар, ә чынбарлыкта. Минем дусларым, танышларым арасында андый кешеләр күп, мин аралашып яшим әйме. Ул әдәби әсәр, ул менә тамчы тама бит. Тамчы. Тып, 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 ул яз буе, айлар буе тамырга тиеш. Ул, димәк, тамып торган була. Әнә әйтәм ич, ул башта шигырьгә әйләнә, моңга әйләнә, әйме. Шул тып-тып тама, ул гомер буе җыела. Нәрсәнедер уйлап чыгарып, әйме. Түгел, менә мин кайвакыт әдәби әсәр язганда, әгәр дә темага туры килсә, ниндидер танышымны искә төшерергә тырышам һәм шуның нигезендә дип. Юк, ул бары алай гына булып чыга алмый. Тормыш ул бик кызыклы мәсьәлә һәм адәм баласы бик катлаулы ул. Менә без уйлыйбыз, зур эшмәкәр, димәк, исеме бар, долларлар, акчалар фәлән дигән дибез, димәк, андый кешеләребез күп, Аллага шөкер, татарда, име. Моның бар да җитешкән дип әйтәбез, име, машинадан терсәген чыгарып, име, затлы машинадан утырып кына йөри, бәхетле дип сыкланып кала. Ничек әле Дио Ниссанда йөргән бер кеше, мисал өчен моннан, име, сокланып. Юк, ул кешене һич тә бөтен җире түгәрәк дип уйларга ярамый. Аның, бәлки аның проблемасы, аның борчулары күбрәктер әле. Күбрәктер әле, әйме? Менә мин дә менә шуңа багышладым. Ана ул сез әйткән канатсыз фәрештәләр дә, әйме? Ул шулай ук новелла. Новелла белән хикәянең ни, нидән аерылганын әйтеп китәрмен, әгәр дә вакыт булса, әйме? Ул новелла. Без гомумән һәр һәр кеше күңелендә нинди булса йөзләгән новелла яши. Шуны тотып, күреп ала белү ул язучының менә бурычы һәм аның инде сәләте дип әйтик мисал инде. Зиннур абый, ә менә бүген тема аяк астында ятамы язучы өчен? И миңа калса, бөтен нәрсә язылып бетте бит инде. Мисал өчен, мәхәббәт турында әйме? Әйе. Кем генә язмаган? Ә Такташ нәрсә дигән? 30 тема бар дип әйтәләр. Ә Такташ нәрсә дигән? Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә. Ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Ә йөрәкләр бит миллион төрле кешедә, миллион төрле йөрәк. Һәрбер йөрәк аны яңарта. Язылып бетмәгән. Аннан соң мин беркайчан да нәрсә языйм икән дип аптырап йөрмим. Мин Ходай Тәгаләгә, Тәгаләгә рәхмәтле. Миңа язу өчен бары бер, бер әйбер кирәк, бер генә нәрсә кирәк. Вакыт. Вакыт кирәк. Вакыт кирәк. Ә, икенчесе бар икән әле. Икенчесе бар. Без татар язучылары һаман үзебезнең Казаныбызда, шәһри Казаныбызда һәм Казаныбызда кайныйбыз. Без Россия буйлап та йөрергә безнең мөмкинлек бик юк. Димме? Татарларның бит күп өлеше читтә яши. Татарстанда 2 миллионга якын татар мәле. Димме? Мин бу Татарстанда яшәгән татарларны маемлаган татар дим. Аларның театрлары бар, концертлар бар, китаплар бар, журналлар бар. Ә читтә яшәгән татарлар. Менә язучылар шунда да барса, Себергә барып, име берәр атна шунда аралашып, һәм башка Алтайларда, һәм чит илгә чыкмаган язучы ничек итеп ул чагыштырып әдәби әсәр яза алсын дигән фикер дә әйткәннәр име, белмим анысын. Шуңа күрә, ләкин минем өчен вакыттан башка бүтән бер нәрсә кирәк түгел. Шулай да язучыны аяклар, бүрене аяклары туйдыра дигән кебек, язучыны да аяклары туйдырадыр инде. Белмим инде. Миңа язасы әйбер әйткәнемчә, моң булып күктән ишелеп төшә. Ул моң мин Парижда булсам да килә ул, мин Казан шәһәрендә булсам да килә, үземнең туган ягым Битаманда булсам да килә ул име. Журналист кешегә күбрәк кирәк йөрергә. Журналистны туйдыра аяклары. Ә язучыны нәрсә туйдыра? Язучыны Язучыны хәзер бу заманда, әгәр дә акча белән исәпләсәң, бернәрсә дә туйдырмый инде, гонорарлар юк, начар. Шуңа күрә язучының күңелен, әсәрләрен туйдыра. Аның менә Ходайдан бирелгән таланты һәм минем гел кабат гел кабатланган бер сүзем бар. Мөхәммәд пәйгамбәрнең Хәсән атлы дус шагыйре була. Хәсән дию Мине гафу итегез, кабатланам. Мин моны шактый әйткән бар. Хәсән, син нигә бүгенге турында, кичәге турында язасың? Ди пәйгамбәребез әйтә. Син ди иртәгә нәрсә була? Булачак турында яз, син бит язучы ди. Ә мин каян белим ди теге Хәсән шагыйрь. Әгәр дә син талантлы язучы икән, сиңа Җәбраил фәрештә иртәгә берсе көнгә нәрсә буласын үзе әйтеп торыр ди. Аның белән сөйләш ди. Менә язучыга күрәсең Җәбраил фәрештә үзе әйтеп тора торгандыр. Мөхәммәд, Мөхәммәд пәйгамбәр моны менә бу уйлап чыгарылган легенда, миф түгел. Хәдис. Бу тарихи факт бу. Менә кызык бит. Зиннур абый, тагын беләсезме нинди сорау? Мәхәббәт турында дигән инде. Мәхәббәт. Мәхәббәт турында сөйләштек түгелме? Парлы бию дигән новелла мәхәббәт турында бит шулай ук. Әйе. Гаять, гаять дигән рәхәттә дә гаять бит мәхәббәт турында. Әйе. Ничек кенә әле? Менә минем сезгә соравым бар тагын. Сез татар әдәбиятында менә шушы новелла жанрын яңадан активлаштырдыгыз. Моңа кадәр инде ул, миңа калса, менә Миргазиян Юныс иҗатында бик уңышлы кулланылган иде. Менә сезнең новеллалар нәрсәсе белән аерылып тора? Беләсезме нәрсә? Бу замана таләбе. Бүгенге заман ул бик кызыклы. Аның борылышлары менә уйлыйсың, борчакны шушы өстәл өстеннән тәгәрәтеп җибәрәсең, әйеме? Һәм уйлыйсың. Ул син уйлаган буенча туп-туры барырга тиеш. Юк, нәрсә дә була да, ул тәгәрәп китә я сул якка, я бу якка. Безнең бүгенге заман шундый. Менә урамга чыккач нәрсә буласын белмисең. Иртәгә нәрсә буласын белмисең. Бер яктан кызыклы да, новелла кебек менә нидә, бу, әйме? Аның борылышлар, кискен борылышлар заманы. Хәзер без ашыга торган заманда яшибез, әйме? Ашык менә. Кинокартиналар, кадр, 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 әйме? Шуңа күрә бүген укучыга менә нәрсә кирәк дип әйттегез, әйме? Укучыга шундый новеллалар кирәк. Хикәя нәрсә ул? Хикәя ул салмак кына анда вакыйгалар бара. Әйме? Салмак кына бара, геройлар язмышы бара, әйме? Бер герой, хәт бер сюжет сызыгы була хикәядә, әйме? Бер вакыйга була гадәттә. Ә новеллада менә шулай. Син уйлыйсың, менә шулай булыр дип. Ә новеллада алай түгел. Күктән төшкән бәхет, көтелмичә менә күктән бәхет төшә. Без аңа димме? Новеллада да аның ахырында уже менә син укучы әзерләнә бит инде, герой турында сөйләнә. Ага. Укучы сизенә, ул бик сизгер укучы, әйме? Күңеле белән сизенә. Бу шулай булачак, шулай булачак. Әнә хикәя булса, ул шулай булар иде. Бәлки ул уйлаганча килеп чыгар идеме? Ә новеллада бөтенләй икенче, икенче якка борылып китә. Көтелмәгән ахыр, көтелмәгән чишелеш, көтелмәгән бәхет, көтелмәгән хыянәт һәм көтелмәгән бәлки мәхәббәттер. Менә мин тагын бер кат бик яратам Мопассан О Генри новеллаларын, әйме? Әйе. Кызык өчен күптән берничә еллык аларны тагын бер кат укып чыктым, әйме? Аларны студент вакытта укыган, мәктәптә кайберләрен эләктергән бит инде, әйме, студент вакытта инде филология укыгач, алар белән яхшы таныш. Менә шуларны тагын рәхәтләнеп, рәхәтләнеп укып чыктым. Бик кызык, рәхәт, бик кызык, рәхәт. Ягъни бу нәкъ менә новелланың, новелла жанрының яңадан тууы. Яңадан туды, ул әйтәм ич, чит илдә булган Генрилар, э, Мопассаннар һәм бездә менә булган э, новелла ул Фәрит Хатипов дигән безнең бик зур галимебез бар, аның әдәбият э, теориясе хакында бик шәп эпик жанрлар дигән китабы бар. Шул шунда новеллага бик яхшы аңлатма бирә. Ул башта юмористкалар рәвешендә туган икән, туган булган икән чит, читтә. Әмма гомумән бүгенге көндә дә Европада хикәя дигән жанрга бик юк, анда новеллалар язалар. Әйе. Мин аларга ияреп түгел, мин әйттем, сәбәбен әйттем. Көтелмәгән борылышлар, күктән төшкән бәхет көтелмәгән, күк көтелмәгән хыянәт һәм башкалар һәм башкалар. Күктән төшкән бәхетме? Еш кына тормышта бит киресенчә була. Бәхет көтәсең, ә ул килми. Әйе. Хыянәт көтәсең, ә ул киресенчә булып чыга, әйме? Менә мин бая әйтә башладым, Ландыш. Мин өстәлнең почмагына утырганмын, татар нәрсә ди, өстәл почмагына утыргач? 7 ел кияүгә чыга алмыйсың ди. Димәк, мин 7 ел өйләнә алмыйм дип әйтсәм, әйбәт була. Чөнки инде бер дә өйләнәбез түгел, күптән тапкан мәхәббәтем бар име. Мин бик дөрес утырганмын икән, име. Миңа башка өйләнергә язмасын. Алла боерса. Мин бик күп һәм еш гашыйк булам дип әйттем. Сез шуннан соң минем бу, бу сүз әйткәч, икенче сорау бары мәхәббәткә генә барып алып кереп киттегез, Ландыш әмә. Менә төнлә матур кич белән тулган ай, йолдызлар. Мин боларны көн саен күрәм. Көн саен диярлек болытлы булмаган көннәрне. Һәм мин аңа яшь малай кебек сокланып, гашыйк булып карап торам. Гашыйк булып карап торам. Менә бер нинди бер матур матур агач күрәсең. Аңа да гашыйк буласың, әйме? Урамда, троллейбуста, трамвайда матур хатын-кыз күрәсең. Гашыйк булып аласың. Матур әйбәт затлы машина күрәсең, әйбәт чапкан ат күрәсең. Мин гашыйк булуны менә шул формада әйтәм, әйме? Мин һәрвакыт мин әгәр дә кем беләндер ниндидер кеше белән, яңа кеше белән танышам икән, аның әйбәт яклары була, минем кешегә мәхәббәтем уяна, ихтирамым уяна. Мин шундый кеше, мин теләсә кем белән тиз генә сөйләшеп китә алмыйм. Мин дусларны да тиз генә таба алмыйм, тапканнарны инде югалта алмыйм дигән кебек име. Холкым буенча шундый. Бәлки авырдыр да, бәлки җиңелдер дә. Менә без яшь вакытта кызлар белән кинога бара идек. Кызлар белән студент вакытта да кызлар белән кинога барабыз. Әйбәт кино фәлән дигән. Шуннан соң кинога чыккач, әле дә хәтерлим, мин сөйләшми йөрим. Кызны бит кинога баргач сөйләшергә кирәк бит инде. Сөйләшергә кирәк, нәрсә сөйләргә кирәк, фикерен сөйләргә кирәк. Юк, фикер юк, сөйләшмим. Тик менә тик торганда уйланып табам ниндер инде белмим, сүзсез калам. Әгәр дә миңа кино фильм ошаган булса. Менә шул ошаган булса дип әйтәм, шул кинодагы геройга да гашыйк булыныла. Гомумән, һәр адәм баласы, һәр кеше дә бу дөньяда бик еш гашыйк булырга тиеш. Бик еш, менә мин әйткән рәвештә, имә, гашыйк булырга тиеш, сокланып яшәргә тиеш. Менә 90 елларны хәтерлибез, әйме? Гел гәҗит, журналларны, телевизорны ачсаң, гел кара, гел үтереш, гел көчләү, гел ни. Әйтерсең, җир йөзендә матурлык дигән әйбер калмаган, мәхәббәт калмаган, әйме? Кая киткән соң ул? Кая киткән соң ул? Бер кая китмәде, әйме? Бер кая китмәде. Ул матурлык бөтен җирдә бар, бүген дә бар ул. Аны күрә белергә кирәк, аңа гашыйк булырга кирәк һәм шуны әсәреңгә менә кертеп җибәрергә кирәк. Һәм бит сез нәкъ шул 90 елларда менә Йосыф Зөләйхалар белән килеп кердегез, шулай бит? Әйе, мин шул елларда инде актив яза башлаган идем. 90 елларда бераз кәеф төште, заманалар ни булгач, мин беренче китабым 80 елларда хикәяләрдән генә торган. Аның исемен оныттым инде тагын. Китапның исемен чын хәтерлим. Нәрсә еще тәгәри китте язмышлармы шунда оныттым инде исемен. Чыккан иде, 80 еллардан бирле яза башладым. Мин хикәядән, мин шигырьдән башладым. Әйе. Мәктәптә укыганда мин шигырьләр язган, әлдә язам шигырьләрне, аларны хыялланмыйм, мин шагыйрь, үземне шагыйрь дип исәпләмим, ләкин күңелем белән шагыйрь. Әгәр дә син күңелең белән шагыйрь була, буламысың икән, син бернинди, берничек тә повесть та, новелла да, роман да яза алмыйсың. Менә шул. Шушы матур югары ноктада сезнең белән саубуллашыйкмы? Әйе. Менә бу сөйләшү миңа шулай бик ошады. Рәхмәт, Ландыш, мин тагын бер мәртәбә рәхәтләнеп гашыйк булып утырам. Дөньяга гашыйк булып яшик, рәхмәт.